19-20 март көннәрендә Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры премьера тәкъдим итә. Флешка, рэп һәм мәхәббәт дип исемләнгән спектакль Татар театры сәхнәсендә беренче тапкыр куела торган рэп-опера. Шул уңайдан Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта матбугат конференциясе булып узды. Флешка, рэп һәм мәхәббәт спектакльләре Карим Тинчурин театрының быелгы 3-нче премьерасы булып тора. Пьеса драматург Илгиз Зәйниев тарафыннан Тинчурин театры өчен махсус язылган. Гомумән, бу беренче тапкыр куела торган үзенчәлекләргә бай булган рэп-опера. Безнең актерларга инде хас булмаган җырлар, биюләр, яшәү рәвеше инде. Анда 11 кеше катнаша, 11 актер, әмма кайбер рольләрдә инде 2 составта бар. Әлеге спектакльдә классикадан читләшү күз уңында тора. Исеме дә заманча яңгырашала. Спектакль иттифак беренче татар рэп төркеме иҗатына багышлана. Җырларны Тинчурин театры артистлары башкара. Биредә вакыйгалар шул исәптән иттифак төркеме җырлары аша тасвирлана. Мындагы декорациялар алар бик тиз үзгәреп торалар. Һәм үзегез күрсез килгәннән соң, монда машинаның имитациялары сәхнәдә җөрүчекләр алар һәм сәхнәдән стеналарда булган әйберләр үзгәреп торачаклар. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.